Иртеге 26 апрель күні бейік шағырыбыз Ғабдулла Тоқайның туына 136 ел тулу оңайынан республикабызда бик көп түрлі шаралар күтілі. Шуларның бірсі ел сайын өткәріліші «Мин татарша сөйлешем» акциясы. Бұйыл аны өткәрілі урыны итеп, Ғалиаскар Камал театры қаршындағы мейдан сайланды. Бұл турыда тулырақ алдағы минутларда сөзіне коллегам Айзилия Батырхановға берем. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябызның бүгенге кунагы «Мин татарча сөйләшәм» акциясының кураторы Ләйсән Фәхриева. Ләйсән, исәнмесез? Исәнмесез. «Мин татарча сөйләшәм» акциясын безнең инде телевизор караучы тамашачыларыбыз исеме белән булса да ишетеп белә торганнардыр дип уйлыйбыз, чөнки әлеге хәрәкәткә инде 17 ел. Әйе, бу елда 26 апрель көнне сәгать 4-тә «Мин татарча сөйләшәм» акциясы узачак. Һәр елдагы безнең акция эшенә берничә чара керә. Ягъни без акцияга берничә ай алдан әзерләнә башлыйбыз. Һәм «Мин татарча сөйләшәм» акциясе кысаларында безнең Казан квест, тарихи квест уены узачак. Бу квестта 7-11 сыйныф укучылары катнаша. Оештыруында әлбәттә безнең волонтерлар, кураторлар да бар. Һәм Казан квест ул балалар өчен кызыклы татар телендә квест уен. Ул балаларның татар тел дәрәҗәсен белергә һәм аларның иҗади потенциалын гамәлгә ашырырга ярдәм итәчәк. Икенче чарабыз ул безнең тяжело с татарским антипремиясын бирү. Һәр елдагыча безнең инде 11 ел рәттән бирелә ул премия. Тяжело с татарским антипремиясы татар телен кулланмаган оешмаларга бирелә. Ягъни безнең Татарстан Республикасы Конституциясе комиссиясе төзелә. Һәм ул дәүләт оешмаларын татар һәм рус телләрен бер дәрәҗәдә куллануын тикшерә. Һәм уңай һәм тискәре рейтинг ясый. Тискәре рейтинг 26 апрель көнне концертта игълан ителәчәк һәм аларга антипремия биреләчәк. Уңай рейтингтагы кешеләргә дә шулай ук рәхмәт хатлары тапшырылачак. Менә бик кызык икән. Әйе, безнең тагын «Мин татарча сөйләшәмнең» яңалыгы дип әйтик инде. Ул татар яшь шагыйрьләрнең иҗатын тыңлау. Ягъни алар арасында бәйге оештырыла. Һәм 26 апрель көнне җиңүчеләрнең исемлеге игълан ителәчәк һәм алар үзләренең шигырьләрен укый алачаклар концертта. Димәк, инде яшьләрне көтеп калабыз. Менә бу такталар буенча инде сез бит әйттегез, антипремия тапшырыла дип. Менә бу антипремияны тапшырганнан соң әлеге оешмалар уңай якка үзгәрәме соң? Менә моны күзәтеп барасызмы? Әлбәттә күзәтеп барабыз. Шундый бер мисал, ул РЖД компаниясы. Ул бер елны антипремия алды. Шуннан соң аларның даими рәвештә татар телендә илме такталары баруга килде. Менә бит. Димәк инде «Мин татарча сөйләшәм» акциясе бик зур йогынты ясый безнең оешмаларыбызга да. Әйе. Тагын бер «Мин татарча сөйләшәм» акциясе кысаларында тагын бер үткәрелә торган шундый бәйге, ул татар җанлы музыка бәйгесе. Ягъни яшь музыкантлар үзләренең иҗатын тамашачыларга тәкъдим итә алалар. Интернет сәхифәсендә аларга тавыш бирәләр һәм откан кешеләр 26 апрель көнне чыгыш ясаячак. Быел әлеге акцияда ничә кеше катнашыр дип көтәсез? Әлбәттә, көннән тора. Кояшлы көн булса күбрәк кеше килә, яңгырлы көн булса әзрәк кеше килә, әлбәттә. Әмма 500 кешене катнаштырырбыз дип уйлыйбыз, әлбәттә. Бик зур рәхмәт, Ләйсән. Әлбәттә, инде без барлык татар яшьләрен, татар яшьләр генә булмасын, барлык кешеләрне әлеге акцияда көтеп калабыз. «Мин татарча сөйләшәм» акциясе һәр вакыт татар телен кулланыйк.